Зәйгірісында предприятиеге эшкә урнашкан яшьләрне кабул итү чарасы бара. Алар барсы да политехник колледжны тәмамлаган. Станцияның төрле цехларында эшли башлаган егетләр арасында 2 кызлары да бар. Алар аш-су бүлмәсендә хезмәт куялар. Өметле яшьләрне мәктәп эскәмиясеннән үк кирәкле кадр итеп әзерли башларга кирәк дигән фикердә станция директоры. Очень важно готовить под себя кадры. Не где-то, значит, после выпуска их подлавливать или переманивать из других организаций, а именно сопровождать, начиная почти со школьной скамьи. И он также у нас закончил колледж и работает на станции по приветствию. Яшьләрнең һәркайсына уңышлар теләп, рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Айдар Исламов электр станциясендә турбина җиһазлары машинисты булып эшли. Кечкенәдән энергетик булырга хыялланган. Без обход ясыйбыз, карыйбыз эшләгәндә. Оборудованиены, задвижкаларны ачабыз, ябабыз. Теге ничек әйтәләр инде, наставниклар. Яңа гына эшкә урнашкан яшь белгечләргә үзләренең үгет-нәсихәтләрен биреп, станция ветераннары да чыгыш ясады. Мәшгульлек үзәге директоры Екатерина Андреева, Зе политехник колледж директоры Сергей Максимов егетләр кызларга яңа уңышлар теләделәр. Вот у вас с сегодняшнего дня следующий этап в жизни, что колледж прошел, вперед работа, институт, карьерный рост. Вот ступени, начиная с этой и до, наверное, директора, все открыто. Бер хезмәт коллективында бердән булып эшләр өчен яшь белгечләр төрле сынаулар узарга тиеш иде. Яшьләрнең эшләргә энергияләре дә, телекләре дә көчле. Махсус әзерләнгән энергетиклы эчемлек, антлы мазутны алар тиз генә эчеп тә куйдылар. Багышлау чарасы яшь хезмәткәрләрнең үз һөнәрләренә тугры калырга, хезмәт традицияләрен сакларга ант бирүләре белән тәмамланды. Соблюдать славные трудовые традиции обычаи Заинской ГРЭС. Адилә Берханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.